Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Тапшырубызның иҗат төркеме Хамин Азилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы, матур эш көне телибез. Бик матур фикер. Мәдәният ул үзлексез белем алу. Дөрес. Кеше бит туганнан алып мәдәни тәрбия ала. Әнкәй сөте белән бишек җырлары, әбиләрнең кызыклы әкиятләре күңел түренә бала чактан кереп кала. Нәкъ менә шул вакыттан без мәдәниятебез белән танышабыз. Бүгенге тапшыруда без мәдәниятебез белән танышуга тагын да якынрак килербез. Чөнки эфирда уйнагыз гармуннар тапшыруы. Кайда белем алырга? Безнең тапшыруларны караганнан соң редакциябызга нәкъ менә шуны иштәлектәге хатлар килеп ирешә. Бүген без сезгә бөтен серләрне ачабыз. Эфирда сез яраткан уйнагыз гармуннар тапшыруы. Һәм бүген без Казан дәүләт мәдәният институтында. Азилә, институт белән танышуны без ректордан башлыйбыз. Яхшы. Туктале. Алло. Да, Рушкайдарна, аңладым, хар келем, балам, Азилә, гафу ит, мин монда эшлим. Совещаниегә чакырдылар. Гафу ит. Казан дәүләт мәдәният институты Татарстанның Казан шәһәрендә урнашкан югары белем бирүче уку йорты. Надежда Крупская исемендәге Ленинград дәүләт мәдәният институты филиалы буларак ул 1969 елда ачыла. Бүген Казан дәүләт мәдәният институты классик алымнар белән бер рәттән яңа укыту традицияләре кулланыла торган, излекле рәвештә үсештә булган мәдәният, фән, мәгариф һәм сәнгать өлкәсендә әйдәп баручы төбәк-ара югары белем бирү үзәге. Казан дәүләт мәдәният институтының ректоры, педагогика фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе Роза Шәйхәйдар кызы Әхмәдиева. Бүгенге көндә Казан дәүләт мәдәният институтында 4 факультет, 13 кафедра эшли. Шулай ук мәдәният институтында инновациялар һәм эшкуарлык, инжиниринг, прототиплаштыру үзәкләре эшләп килә. Роза Шәйхәйдаровна, бер интервьюда сез мәдәният ул үзлексез белем алу дип әйткән идегез. Бу сүзләр белән килешми мөмкин түгел. Чыннан да кеше бит ул кем булуына карамастан туганнан алып гел мәдәни белем туплый. Менә республикабызда гына түгел, Россия күләмендә дә иң алдынгы Казан дәүләт мәдәният институты ул гел үсештә дип әйтергә кирәк. Һәм менә шундый сорау бирәсем килә. Мәдәниятне халыкка җиткерүчеләр нинди белем ала? Зур рәхмәт шундый сорау биргәнегез өчен. Чөнки бигрәк тә менә бүгенге көндә дөрестән дә безнең институтыбыз бик югары дәрәҗәдә федераль күләмендә һәм мәдәният министрлыгында Россия күләмендә без бөтен вузларны өйрәтеп барабыз. Безнең институттан ничек яңаша белем бирергә һәм аны безнең тарихны һәм безнең классик мәгарифне саклап калып, аңа ничек яңа юнәлешләр бирергә. Менә иң беренчедән без классик яктан белемне бирәбез һәм без ул классик белемнәргә без яңа юнәлешләр бирәбез. Цифрлаштыру, информационный технология яктан бирәбез белемнәр һәм бүгенге көндә biz бирәбез белемнәр предпринимательство яктан. Бүген көндә безнең шәкертләребезнең, безнең балаларыбызның бар гранталар оттылар. 12 миллионерларыбыз бар безнең. Менә бит. Нишләп мин ул грантлар турында әйтәм, ул стартаплар безнең, чөнки заманча укытыр өчен безнең балаларыбызны, безнең укытучыларыбыз да бик һәрвакыт белемнәрне гел алга гына барып, гел өйрәнеп кенә баралар. Чөнки бүгенге көндә бик күп мәгариф өлкәсендә безнең төрле яңа проектлар кертәләр, яңа грантлар кертәләр һәм ничектер менә бүгенге көндә югары белем йорты ул безнең өчен ниндидер менә яңа яңаша гел алып барам. Чөнки без укыганда андый менә күп
проектларда без алай катнашмыйдык. Бүгенге көндә безнең шәкертләре безгә бик күп яңа юнәлешләр баралар, гел укып кына торсыннар. Һәм ул яктан искиткеч. Һәм тагын да әйтеп китәсем килә, менә мин әйткәнем, без дөрестән дә мин бик рәхмәтлемен безнең коллективыбызга. Чөнки алар гел яңа белем алалар һәм яңа белемне без былтыр 2023 елда бөтен Рәсәйдәге безнең федераль вузларына җыеп, аларга безнең центр прототипированиеләрнең җитәкчеләренә белем бирдек һәм Мәскәүдә җыеп бөтен ректорларыбызны өйрәттек яңа программаларга. Чөнки бүгенге көндә вузларда мәдәният өлкәсендә дә без яңа юнәлешләр һәм яңа проектлар кертергә тиешбез. Менә элек әйтәләр иде, һәр эшкә иҗади яктан якын килергә кирәк дип әйтәм. Хәзер инде безнең заманалар үзгәрә һәм инде күбрәк ничектер цифрлаштыру күнекмәләрен үстерә башладык без үзебездә. Һәм белүемчә, сезнең институтта да менә нәкъ цифрлаштыру күнекмәләрен студентларга бирүгә бик зур йогынты ясала. Менә аңлатып китегезче, ничек итеп музыкант, музыкант булырга укый һәм үзендә ул ничек иттереп цифрлаштыру күнекмәләрен үстерә ала? Безнең вузда төрле юнәлешләр бар. Ул безнең музыкаларда, музейда, библиотекада, театрда, кинода, телевидениедә, арт-бизнеста безнең бар. Һәм һәрбер ул юнәлеш бер-берсе белән ул бик тигез бара. Чөнки менә музыка әйткәннән һәм менә яңа юнәлеш, яңа проект центр прототипирования әйткәндә, ул менә медиа контент белән бара. Һәм ничек ул аппаратуралар белән, ничек ул музыканы заманчада, тарихны саклап да, борын замандагы безнең әбиләр җырлаган, уйнаган гармунда ничек көйләрне без бит фольклорный экспедицияләргә барып, аларны алып кайтабыз, һәм ничек ул менә безнең бәләкәй балаларыбызга ничек аны өйрәтеп калдырырга, без менә анда язып, ул центр прототипированиягә менә безнең укытучыларыбыз менә бу передачында алып барган Наил Фаридович, ул үзе дә укыта безнең шәкертләребезне һәм ул гармуннарда, төрле черепашкаларда да матур итеп өйрәтә уйнарга. Ул менә именно экспедициядан кайткан әсәрләрне аларга өйрәтә. Чөнки менә цифрлаштыру дигәннән төрле менә ул жанрлар безнең алар бер-берсе белән тигез бара. Аны әйтеп китәсем килә, безнең музей бар. Менә музейга кергәчтәннән безнең анда хөрүф-гадәтләрдә күрсәтәбез видео контентта. Анда гел әсәрләр бара, тарихлы әсәрләр безнең бара. Аннары музейда тегелгән әйберләр бар, цифрлаштыру саклыйбыз без. Менә бүгенге көндә минем әбием калдырган сөргеләр, алар инде бик мин аны саклап торсам да, алар инде барыбер да качество дип әйтәм, инде үзгәрә. Менә цифрлаштырып аны саклап калгачтыннан без аны күрәбез, нинди гасырларда, нинди төстә, нинди матур бизәкләр белән безнең әбиләр, бабалар яшәгәннәр һәм нинди аларның тарихлары булган, без аны менә күрәбез. Ничек ул белгән. Буыннан буынга тапшыру дигәндә, нәкъ шушы турында сүз алып барабыз инде без, әйме? Буыннан буынга, чөнки менә музыкада әйткәннән, әйме, менә бәләкәй чакта бит безнең республикабызда һәрбер авылда, һәрбер районда менә шундый да тарихта бар иде, без кызлар карамыйдырык, ир-егетләргә кем армиядан кайтмаган, кем баянда, гармунда уйнамаган, гел менә ул гармунчы булгачтан ул иргыл төрдә утырадыр, менә гел шулай итеп без яшәдек, бит шулай итеп ул гармунчы булса, гел бөтен кызлар гел гармунчы кырында гына йөрдер, менә ничектер менә шулай, менә ул хәзерге көндә хөрүф-гадәтләр авылларда
бик теге бетеп бара дип әйтеп булмый, чөнки безнең балалар кайталар, без гореф-гадәтләрне барыбер да безнең мәдәният вузларыбыз аларны саклый, но без мәдәният өлкәсендәге кешеләр без бит күп түгел, без аларны саклыйбыз. Но моны электә, менә мин нәрсәдән әйтәм, без гармунчыларга гел менә шулай итеп гел җырлыйдырык, бийдерик, карыйдырык. Хәзер ул моны силекләренә бара, чөнки тагын да моны аларның ин игътибар белән нәрсә әйтеп китәсем килә, алар безнең мин аларны һәрвакыт әйтәм, сез штучныйлар дип мин аларны әйтәм, чөнки алар менә баянда нота белән генә алар уйнамыйлар. Алар бит менә син җырлыйсың, менә элек мөнәҗәтләр җырлаганнар. Көйгә алып барып җырлар җырлыйлар бит менә әйбиләр сузып алып бездә сузып дип әйтәләр, сузып алып китә җырны. Баянчы әкрен-әкрен генә гел менә нитә, ул бит теге тавышка ярып китә куллары белән, аның бит теге менә икенче ички дөньясы гел менә икенче. Шуңа күрә менә шундый музыка белем безнең яшь балаларыбыз монда Аллага шөкер кырга килә, мин гел алар белән горурланам, чөнки монда килгән шундый менә тавыш белән теге үзләре уйнап китеп нотасыз түгел балаларга, теге без аны шул штучный дип тагын бер әйтеп китәсем килә, чөнки алар бик нык аларның ярдәмнәре әтиәниләргә, чөнки без сәнгатькә бар һәрбер кеше, безнең дөньяда һәрбер кеше торган, без инде әнинең ишендә булганда, безне белән сөйләшәләр матур итеп, безгә җырлыйлар, безне сыйпыйлар, без аны сизәбез һәм инде тугачтыннан без бит уен белән чыгабыз, бит уенчыкларыбыз да безнең мәдәният белән төрле гармуннарыбыз да бар, бәләкәй чакта ук әйе, гелнә шулай итеп, һәрвакыт бар. Һәм аннары балалар бакчасына баргачтыннан да без бит гел шигырьләр сөйләп, барыбер да җырлап, гармуннарга биеп, менә шулай итеп, һәм мәктәпкә баргачтыннан да без һәрвакыт җырлыйбыз, биебез, гармуннарда уйныйбыз, күрсәтәбез үзебезне. Вузларга килгәчтән дә менә безнең мәдәният вузыбызда гына түгел, менә тагын әйтеп китәсем килә, бик 30 августта бик матур иттереп безнең Наил Фаридович үзе чыгып, үзе җыеп, бөтен республикабызда булган балаларны гармунда, өлкән кешеләрне, алар шундый беләсегезме, бөтен теге Кремль ягыннан чыгып, матур иттереп, Баумнардан чыгып, шундый матур иттереп чыгыш ясадылар, һәм анда безнең Рустам Нургалиевич аларга баяннарыбызны бүләк итте. Менә бөтен районнарыбыздан балалар, өлкән кешеләр баянда уйный, безнең республикабызда матур итеп, сәхнәдә шундый матур итеп күренде, һәм аны бүгенге көндә безнең республикабыздан ул саклап калган гореф-гадәтләр, ул безнең гармуннар, ул татар халкының бренды дип әйтеп китәсем килә. Бренды дип нәрсә әйтеп, нишләп әйтәм, чөнки һәрбер бала өйдә, менә бездә тыпыртылар дип әйтәләр, тыпыртап биеп, гел гармуннарга, тальяннарга матур итеп, гел менә баяннарга гел бүгенге көндә үк без аларны бийттерәбез, җырлаттыларбыз, һәм безнең менә әби бабалар да шулай итеп өйрәттеләр, һәм сәнгатькә безне яраттылар дип әйтәм. Әйе, шундый рәхәт итеп сөйлисез, әйе, шундый тәмле итеп сөйлисез. Чынлап та менә безнең тапшыруыбызны караган тамашачылар да сезнең сөйләвегезне тыңлагач та, менә кулларына гармун алырлар дип уйлыйм мин. Менә мин быел менә гаилә елы минем һәрбер гаиләгә әйтәсем килә. Без балаларны тәрбиясәк, сәнгать белән тәрбиясәк, менә эш буенча без чит телләргә дә күп итеп чыгабыз, менә мин сизеп торам, безнең Татарстанда үскән балалар икенче төрле, чөнки менә ул гел сәнгатькә булгачтыннан безнең төрле фестивальләр бар. Инде телевидениедан гел күрсәтеп торалар безнең балаларыбызны. Без ничектер менә сәнгатькә гашыйк дип әйтим һәрбер кеше. Россия Федерациясендә регионнар әйтәләр, Татарстан музыкаль регион дип әйтәләр менә. Менә мин әйтерим, уйнагыз гармуннарда, вакыт юк дип әйтмәгез. Өйләрегездә гел тавышны
куптарыгыз, күршеләр ишетсеннәр, шәйләр эчегез, гореф-гадәтләрне саклагыз, авылларга кайтыгыз. Чөнки бала, тарихны күргән бала, ул һәр вакыт, менә сез иң беренчедән әйтеп киттегез, ничек заманча. Мин һәр вакыт әйтәм, безнең мәдәният өлкәсе, ул тарихны да саклый, ул заманча юнәлешләрдә алып бара. Һәм аны барыбер дә без тарихны саклап, цифрлаштыру булса да, аны цифрлаштырып, ничек балаларга җиткезергә, тапшырырга. Чөнки бүген без цифрлаштыру телевидениедә карыйбыз, интернетта да без карыйбыз балалар безнең. Безнең балалар уеннар да ясыйлар. Хакатон дигән конкурс безнең бар, шунда үзләре төрле фикерләр нитеп, менә күрсәтеп, менә бүген көндә без уен алып барабыз. Татарстанда ул цифрлаштыру һәм һәрбер гаилә менә мондый күп-күп направлениялар белән, юнәлешләр белән, күп юнәлешләр белән булган ел хәзер бит инде шундый, һәм фән елы быел безнең. Минем әйтеп китәсем килә, әти, әни, сез барыгыз да балаларыгызга тарихны күрсәтегез һәм саклап калыгыз безнең сәнгатьне. Искиткеч матур сүзләр, Роза Шәһәдәрне чынлап та күңелләргә май булып ята. Менә килеп кергәчтән дә игътибар иттем, сезнең бүлмәгездә, эш бүлмәгездә дип әйтим, гармуннар. Нинди генә төрләре югаймы? Искиткеч, менә буларны аерым бер күрсәтеп алыйк әле тамашачыларыбызга да. Минем әтием дә баянда уйнап, әбием дә, Шәмгия әбием, Шәһрәм бабаем да бик матур итеп уйнап, җырлап, менә без авылга кайтканда, аларның да авылларында матур итеп җырлыйдыр һәм тарихка гөлмә искә аладыр. Бөтен авылдашларыма чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсем килә. Роза Шәһәдәрне сезгә бик зур рәхмәт. Шундый күңелле әңгәмә булды бу. Хөрмәтле тамашачылар, Казан дәүләт мәдәният институты белән танышуыбызны без киләсе атнада дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.